Татарстан мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты лицензиясе булмаган 9 мәктәпне ачыклады. Шушы көннәрдә Казанның Меридианный урамында тагын бер мәктәп ачыкланган. Әлеге мәктәптә уку елы 300 мең сум тәшкил итә. Алдагы язма әнә шул хакта. Я даже еще не искала частную школу, они позвонили мне сами. Булачак беренче сыйныфның балаларының әти-әниләрен әлеге мәктәпкә үзләре шалтыратып чакырган Наталья Гаврайс кызын әлеге мәктәпкә укырга керткән. Я не знаю, где взяли номер телефона. Мәктәптән үзләре шалтыратты, номерны каян алганнарын белмим. Җитәкчелек белән сөйләштем, мәктәпне карап кайттым, барысы да ошады. Сыйныфлар кечкенә, түгәрәкләр һәм секциялар методик яктан туры килми. Мәктәптә уку өчен ата-аналар айга 26 800 сум түли. Өстәвенә дәресләрдән тыш калып уку өчен 10 мең таләп ителә. Бер ел эчендә 360 мең сум дигән сүз. Стала лучше читать, прекрасно. Әлеге мәктәптә минем балама ошый. Классташларым һәм укытучыларым бик ярата. Кыскасы, мәктәп икенче үй кебек. Июль айында әти-әниләр балаларын икенче сыйныфка әзерләгән вакытта укучыларны алдан әйтми генә мәктәптән читләштергәннәре ачыклана. Новая школа начала прием. Тикшерү кысаларында әлеге оешманың белем бирү эшчәнлеген тормышка ашыру хокукы лицензиясе булмавы ачыклана. Меридианный урамында урнашкан шәхси мәктәпне тикшерү белән хәзер республиканың мәгариф һәм фән министрлыгына түгел, шулай ук полиция һәм прокуратура шөгыльләнә. Мәктәп җитәкчелеге ата-аналарга уку елы ахырына лицензия булачак дип ышандыра. Дина Нәҗметдинова, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.